Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне тәрбия кылучы Аллаһ Субхана Тәгаләгә хәмде сәнә, мактау догаларыбыз, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Бәйрәмебезне олуглап, динебез ислам дине дип, Аллаһның йортларыннан бер йорт булган Ак мәчеткә гаит намаз укырга, вагаз тыңларга килгән газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кол булмаган, азат, акыллы, балигатькә ирешкән, сәламәт, хаҗ сәфәре тәмамланганчы юл чыгымнарына һәм үзенең гаиләсенең яшәешенә дә җитәрлек малы булган мөселман кеше үз гомерендә бер мәртәбә билгеләнгән көннәрдә, ягъни Зөлхиҗҗә аеның сигезенче, тугызынчы, унынчы, унберенче, уникенче көннәрендә шәригатьтә билгеләнгән рәвештә тиешле тәртип белән хаҗ кылырга тиеш. Хаҗ кылырга киткән кардәшләребез кичә Гарәфәт тавында булдылар. Мөселманнарның Гарәфәттә булган көннәре Гарәфә көне дип атала. Мөселманнар Гарәфә көнне дога кылалар һәм зикердә булалар. Әт-Табаранидә китерелгән бер котсый хәдистә Аллаһ Тәгалә әйтә: Фәрештәләргә, карагыз аларга, алар тузган, тузанга баткан чәчләре белән минем мәрхәмәтемне өмет итеп һәм минем газабымнан куркып миңа килделәр. Әй минем фәрештәләрем, шаһит булыгыз, мин аларны гафу кылдым. Гарәфә көнне Аллаһ Тәгаләнең хаҗиларга биргән вәгъдәсе хаҗда булмаганнарга да кагыла. Уттан котылуны һәм гөнаһларның гафу ителүен бөтен кешеләр өчен дә әйтелгән вәгъдә итеп кабул итәргә кирәк. Шулай ук Гарәфәнең икенче көне хаҗга барганнар өчен дә, хаҗга барма алмаганнар өчен дә бәйрәм көне итеп билгеләнде. Бер вакыт бер яһүди мөэминнәрнең әмире Гомәр радыяллаһу анһу янына килде һәм әйтте: Әй мөэминнәрнең әмире, сезнең язуларыгызда бер аять бар, әгәр дә ул безгә, яһүдләргә иңгән булса, без ул аять иңгән көннән бәйрәм ясар идек, дип. Гомәр радыяллаһу анһу аңардан, ул нинди аять соң, дип сорады. Яһүд әйтте, Әл-яумә әкмәлтү ләкүм динәкүм вә әтмәмтү галәйкүм нигъмәти вә радыйту ләкүмул ислама динә. Ул аят, диде Яһүд, бүген динегезне камил кылдым һәм сезгә үземнең нигъмәтемне тәмам кылдым һәм динегезнең ислам дине булуы белән риза булдым. Шунда Гомәр радыяллаһу анһу, хаклыкта мин бу аятның кайчан һәм кайда иңгәнлеген беләм. Ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Гарәфәттә торганда иңде һәм бу көн җомга көн иде, дип әйтте. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген Корбан гаете дә Аллаһ Тәгаләнең бөек аяты иңгән җомга көндә. Бу аят белән Аллаһ Тәгалә үзенең иң зур нигъмәте булган Коръәни Кәрим иңүнең тәмам булуын кисәтә. Аллаһ Тәгаләнең динендә бер кимчелек тә, буш урыннар да калмаган, ул камил. Кыямәт көненә кадәр ислам диненең чыганагы булган Коръәни Кәримгә бер нәрсә дә өстәлмәячәк һәм аннан бер нәрсә дә алынмаячак. Кыямәт көненә кадәр Коръәннең сафлыгын Аллаһ Тәгалә үзе саклый һәм әйтә: Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Дөреслектә без Коръәнне үзебез иңдердек һәм үзгәрүдән үзебез сакларбыз. Утта янулардан, су басулардан, бөтен әйбер юкка чыгып бозылып, фәкать Коръән генә исән калган очраклар бихисап. Үзебезне мусульман санаган һәм Коръәннең хаклыгын раслаган хәлдә без шул гаҗәеп хәлләргә аптырыйбыз. Ә болар бит Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсенең хаклыгын раслый торган аерым очраклар гына. Әлбәттә, мәчетләрне җимерүче, Коръәннән көлүче, Коръәнне юк итүче, мәсхәрә итүче һәм инде Аллаһның йортлары булган мәчетләрне җимерүче аерым шәхесләр булырга мөмкин. Әмма аларга җәзаның ахирәткә калмыйча, бу дөньяда ук ирешүен без татар халкының соңгы 100 еллык тарихына күз салып кына да беләбез, ишетәбез. Ислам камил дин. Ул бөтен нәрсәне дә колачлап ала торган тулы бер система. Аның нигезләре, гыйбадәт һәм кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләрен билгели торган тормыш кагыйдәләре камил, анда җитешсезлекләр юк. Ислам дине аерым кешенең тормышында, тулы бер җәмгыятьнең яшәешендә билгеле бер тәртиптә тота, кешенең матди тәэмин ителеше турында кайгырта, аны төрле золымнан, зыяннан саклый, аның хокукларын яклый, төрле җинаятьчеләргә юл яба, үзара каршылыкларны, конфликтларны җайга сала. һәм җәмгыятьнең якты киләчәген тәэмин итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мин сезгә ике нәрсә калдырам. Шул ике нәрсәгә тотынсагыз, хак юлдан адашмассыз. Ул ике нәрсә Аллаһның китабы һәм пәйгамбәренең сөннәте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән хак юл ул ислам дине. Фәкать ислам дине кешелекне гаделлектә тота, төрле сугыш афәтләренә каршы тора, гаиләләрнең ныклыгын, милләтләрнең киләчәген тәэмин итә. Аллаһ Тәгалә атабыз Адамны балчыктан халык кыла. Үзенең үзеннән җан өрә һәм җәннәткә урнаштыра. Атабыз Адамга җәннәттәге бөтен нәрсә рөхсәт ителә, ул фәкать бер агачка якын бармау белән генә боерыла. Ул бу боерыкны үтәми һәм шул сәбәпле җәннәттән җиргә куыла, сөрелә. Без, адәм балалары, шушы җирдә ризыкланабыз, өйләнешәбез, гаилә корабыз, балалар табабыз, үрчибез, үзара мөнәсәбәткә керәбез. Шуңа күрә безгә яшәү рәвеше билгеләнгән. Әгәр дә без тормышыбызны билгеләнгән яшәү рәвешенә нигезләнеп алып барсак, без яңадан җәннәткә ирешәчәкбез. Ягъни кешенең кайтачак урыны һәм кайту юлы билгеле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мин сезгә ике нәрсә калдырам, шул ике нәрсәгә тотынсагыз хак юлдан адашмассыз. Ул ике нәрсә Аллаһның китабы һәм пәйгамбәрнең сөннәте дип, шушы без кайтачак юл турында әйтә. Бу ике нәрсәгә тотынмаганнар хак юлдан адашачаклар. Ә хак юлдан адашканнарның барачак урыннары җәһәннәм. Җәннәт тә, җәһәннәм дә бар. Һәм алар пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күрсәтелгәннәр. Әмма җәннәт нәфес сөйми торган, шәригатьтә йөкләтелгән эшләрне үтәү белән уратып алынган. Ә җәһәннәм исә шәһвәтләр, нәфес теләкләр астына яшеренгән. Кеше үзенең кешелеген фәкать ислам динендә генә, өстенә йөкләтелгән шәригатьне үтәп кенә саклап кала ала. Фәкать шулай гына ул җәннәткә лаек була. Фатиха сүрәсендә түбәндәге аятлар бар. Иһдинас сиратал мустаким, сиратал лазина әнгамта галәйһим, гайрил магдуби галәйһим вәләд-даллин. И Раббыбыз, Аллаһ, безне туры юлга күндер. Ул юлны син бездән алда килүчеләргә нигъмәт итеп бирдең. Безне үзеңнең ачуың төшкән һәм адашканнар юлыннан башка юлга күндер. Һәм без бу аятларны һәр намазның һәр рәкәгатендә укыйбыз. Безне туры юлдан алып баруны сорап, һәр рәкәгатьтә Аллаһыга ялварабыз. Намаз безне туры юлдан алып бара торган тиешле калыпта тота. Кеше көнгә биш вакыт намазын укып, Көнен биш вакытка бүлә, көнгә биш тапкыр үзенең юлын турылый, җанына тынычлык таба, нәфесен йөгәнли. Кайберәүләр уйлаганча, намаз физкультура кебек физик хәрәкәтләрдән генә тормый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәс-салата тәнһа ганил фахшаи вәл мункар". Аллаһ Тәгалә әйтә, чынлыкта намаз фахиш эштән дә, ярамаган эшләрдән дә намаз укучыны тыя. Кешенең асыл сыйфаты Һәм намазның кешегә тәэсире турында Аллаһ Тәгалә Мәгариж сүрәсендә ачык итеп аңлата. Иннәл инсана хулика халуга, иза мәссәһу шәрру җазуга, ва иза мәссәһул хайру мануга, илләл мусаллин, әлләзинә һум галя салатихим даимун. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, тәхкыйк кеше саран, комсыз булып халык кылынды. Әгәр аңар берәр зарар ирешсә, аның өчен бик кайгыручы һәм тавыш күтәрүчедер. Әгәр аңа байлык ирешсә, саранлана, балының тиешле өлешен бирми. Мәгәр намаз укучылар гына алар кебек түгелләр. Алар бер намазларын да калдырмыйча даим намаз укыйлар. Бу аятьләрдә Аллаһ Тәгалә безнең игътибарны тагын бер нәрсәгә юнәлдерә. Ул саранлык. Байлык нәфес теләкләр белән бәйле. Ә нәфес теләкләрне канәгатьләндереп бетереп булмый. Шуңа күрә зәкят гыйбадәте безгә йөкләтелгән. Зәкят малның чистаруына, артуына, кешедә саранлык хисе бетүгә, җәмгыятьнең тотрыклануына китерә. Кеше тәнен, җанын пакълар өчен мал җыюда түгел, бәлки ашау-эчүдә нәфесен тыяр, йөгәнләр өчен аңа Рамазан аенда ураза тоту йөкләтелә. Пакь җан, сәламәт тән белән генә кеше тиешле дәрәҗәдәге тәкъвалыкка ирешеп була. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безгә уразаны йөкләгәндә аның максатын да аңлата. Я әйюһәлләзина аману кутиба галәйкумус сияму кама кутиба галәлләзина мин кабликум ләгалләкум таттакун. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, Әй мөэмин бәндәләр, әүвәлге замандагы мөэминнәргә фарыз кылынган кебек, тәкъвалыгыгыз артсын өчен Рамазан аенда ураза тоту сезгә дә фарыз кылынды, ягъни мәҗбүр ителде. Кешеләр төрле төстә, төрле дөньяви байлыкка, дәрәҗәгә ия булсалар да, хаклыкта алар Аллаһ каршында фәкать тәкъвалыклары белән генә аерылалар. Аларның Аллаһ каршындагы дәрәҗәләре бер икәнлекләрен онытмасыннар. Кыямәт көнен исләренә төшерсеннәр һәм дөньялыкта бердәм булсыннар өчен Аллаһ Тәгалә хаҗ гамәлләрен фарыз кылды. Анда бөтен дөнья мөселманнары җыелалар. Беркем беркемнән аерылмый. Бар да бер киемнән, бар да бер кыяфәттә һәм бар да Аллаһка бер үк төрле гыйбадәттә, зикердә. Аллаһ Тәгалә безгә һәр гыйбадәтебез өчен җәннәт вәгъдә итә. Чынлап та өстенә йөкләтелгән гамәл-гыйбадәтләрен тиенчә үтәгәннәр генә вәгъдә ителгән җәннәтләргә лаек. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә мөселманнарның башка өммәтләрдән өстен булуын аерып күрсәтә. Кунтум хайры уммәтин ухриҗат линнаси тәмуруна бил мәгъруфи ва тәнһәүнә ганил мункари ва туъминуна биллаһ. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "И Мөхәммәд галәйһиссәлам өммәте, Дөньяга чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз. Аллаһ хак ышану белән ышандыгыз. Кешеләрне хәерле эшләргә, изге гамәлләргә өнди белү белән өндәдегез һәм бозык, зарарлы эшләрдән тыя белеп тыйдыгыз. Бу аят белән Аллаһ Тәгалә аерым бер мөселманны күрсәтми, бәлки өммәтне, җәмәгатьне күрсәтә. Һәм мөселманнарның хәерле өммәт булулары аларның аерым-аерым гына гыйбадәттә, изгелектә булулары сәбәпле генә түгеллеген, Бәлкем, аларның башкаларны да изге гамәлләргә өндәп, бозык гамәлләрдән тыюлары сәбәпле икәнлеген аңлата. Изгелеккә өндәү һәм бозыклыктан тыю исламның төп принципларының берсе. Бу аерым шәхескә дә кагыла, тулаем бер җәмгыятькә дә кагыла. Бу хакта пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Сезнең кайсыгыз гына тыелганны күрсә, кулы белән туктатсын. Әгәр алай эшли алмаса, теле белән туктатсын. Әгәр алай да эшли алмаса, үзенең калебе белән булса да кабул итмәсен. Һәм бу иманның иң зәгыйфе булыр, ди. Изгелеккә өндәп бозыклыктан тыюның булмавы җәмгыятьнең һәлакәтенә китерә. Һәм бу хакта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә корабльдәге пассажирлар мисалында бик яхшы итеп күрсәтә. Пассажирларның бер төркеме өскә, бер төркеме аска урнашкан. Астагыларга су кирәк булганда, өскә менеп, өстәгеләр аша үтәргә кирәк була. Бервакыт алар, әллә өстәгеләрне борчымас өчен, корабльнең төбен тишеп, суны астан гына алабызмы, дип әйтәләр. Әгәр өстәгеләр астагыларга каршы килмичә аларны үз ирекләрендә калдырсалар, барысы да һәлак булачаклар. Әгәр инде аларның кулларыннан тотып бу эшләрен тыйсалар, Үзләре дә исән калачак, башкаларны да коткарачаклар. Билгеләнгән чикләрне узган һәр җәмгыять түбәнчелеккә төшә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Әгәр дә минем өммәтемнең залимга әй залим дип әйтергә курыкканын күрсәң, ул өммәт белән бәхилләшә аласың, ди. Динсезлек чорында исламда ирек юк дигән сәясәт алып барылды. Ирекнең мәгънәсен аңламыйча, без кол түгел дип, халык үзе дә аңламыйча үзенә ясалма илаһлар уйлап тапты. Әхлак бетте. Хатыннар товарга әйләнде, ирләр хатын колына. Гаилә төшенчәсе бетеп, балалар тумый башлады. Теле дә бетәр дәрәҗәгә җитеп, милләт юкка чыгу чигенә килеп җитте. Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген һәм Мөхәммәд галәйһиссәламнең пәйгамбәрлеген тану ислам диненең нигезе булып тора. Без горур рәвештә үзебезнең Аллаһ колы икәнебезне таныйбыз һәм без үзебез кебек мәхлукларга кол булып йөрмибез. Гали ибне Әбу Талиб радияллаһу анһу үзенең улына: "Башкаларның колы булмагыз, Аллаһ бит сезне ирекле итеп яратты", дигән сүзләрне алтын хәрефләр белән язып, күренә торган урынга элеп куярга куша. Әмма кеше гади кол түгел. Аның билгеләнгән вазифасы, билгеләнгән урыны бар. Аллаһ Тәгалә аны җиргә хәлифә итеп билгели һәм фәрештәләргә әйтә: "Ва из кала раббука лил малаикати инни җагилун фил арди халифа." Һәм әйтте Раббың фәрештәләргә: "Мин җир өстенә хәлифә итеп адәмне, адәмне кылмакчымын." Хәлифә дигән сүзне дөрес аңларга кирәк. Ул хәлифә төзеп ил белән идарә итү түгел, бәлки Аллаһ Тәгалә билгеләнгән вазифаларын төгәл үтәүдә, үзеңә билгеләгән көтүдә хәлифә булуда, үз гаиләңне, туганнарыңны, якыннарыңны тәрбияләп торуда, аларны диндә булу, аларның диндә булуларын, шәригать кануннарына буйсынуларын, үзара яхшы мөнәсәбәттә булуларын тәэмин итүдә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сезнең һәрберегез көтүче, һәрберегез үзенең көтүе хакында соралырсыз. Имам көтүче үзенең көтүе хакында соралыр. Ир-ат үзенең гаиләсендә көтүче, ул үзенең көтүе хакында соралыр. Хатын-кыз иренең өендә көтүче, ул үзенең көтүе хакында соралыр. Хезмәтче үзенең хуҗасының малында көтүче һәм ул үзенең көтүе хакында соралыр. Һәр кем үзенең дөньядагы дәрәҗәсенә карап, бу вазифаны тиешенчә алып барырга тиеш. Һәм кыямәт көндә ул вазифасына карап җавап бирә. Ислам да бер Аллаһның гына колы булу, беркем белән дә киңәшләшмәү дигәнне аңлатмый. То бүген кайбер вакыт күрергә туры килә, без менә шулай дип дәлил кая, башка сүзләр белән килүчеләр бар. Тормыш Коръән Кәримгә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтенә нигезләнеп, үзара киңәш белән алып барыла. Коръәндә аерым киңәш дигән сүрә бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләр белән киңәшләшкән. Сәхабәләр үз чиратларында шулай ук киңәшләшкәннәр. Ислам дине гаделлек дине һәм ул мөселманнардан гаделлек таләп итә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза култум фагдилу ва лау кана за курба" Хөкем иткәндә якын кардәшләрегез булса да гаделлек белән хөкем итегез. Күргәнебезчә, Аллаһ Тәгалә хөкем чыгарганда нинди генә якын кешебез булуга карамастан, безнең гадел булуыбызны таләп итә. Әтиебез, әниебезме, якыныбыз, балабызмы, туганыбызмы, чит кешеме, бөтен кешегә дә без тигез рәвештә гадел булырга тиешбез. Исламда беркемнең беркемнән өстенлеге юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, гарәпнең гарәп булмаганнардан, гарәп булмаганнарның гарәпләрдән, кызыл тәнленең кара тәнледән, кара тәнленең кызыл тәнледән өстенлеге юк. Фәкать тәкъвалык белән генә. Исламда туганлык җепләрен саклауга, ныгытуга, күрше хакына, ятимнәр хакына, мохтаҗларга ярдәм итүгә бик нык игътибар бирелә. Әлбәттә, боларга зур тырышлык, тырышып хезмәт итү белән генә ирешеп була. Ислам шәригатькә каршы килмәгән һәр хезмәтне хуплый, ислам ялкаулыкка каршы. Эшләмичә кемнең дә сыртында ятуга каршы. Беренче мөселманнар Исламның бөтен күркәм сыйфатларына ия булулары сәбәпле, ислам тиз арада Кытайдан алып Атлантик океанга кадәр тарала. Мөселманнар кул астында калган халыклар шушы күркәм сыйфатларны күреп, ислам дине кабул итәләр. Без дөньяда сугыш, гаделсезлек күрәбез икән, аларны ислам белән бәйләргә кирәкми. Бәлки алар ислам исеме астында баралардыр, әмма алар исламнан бик ерак. Никадәр генә пычратырга тырышсалар да, ислам дине шушы күркәм сыйфатларга ия булу сәбәпле, бүген бүгенге көндә бөтен дөньяда киң тарала. Мөхтәрәм газиз э, мөхтәрәм җәмәгать, газиз дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә безгә динебезгә кайтырга форсат бирә, мөмкинлекләр бирә. Халкыбызга туры юлга кайтырга вакыт, шайтан юлы мираж, ялган. Аның киләчәге матур булып күренә, үткәне мәсхәрә, оят, алданмыйк. Бүген гает, бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә укыган намазларыбызны, суйган корбаннарыбызны кабуллардан кылсын. 20 мең сум нисаб малы булган кешегә Гайдел фитр намазыннан соң үзе өчен корбан суеп, җәмәгатьләрне һәм фәкыйрьләрне хөрмәт кылу тиеш гамәл. Үзе өчен Мин гаиләмә дип, мин балама дип, мин үлгән кемгәдер дип сую э, тиеш түгел, үзе өчен мәҗбүри. Ничек без фитр, э, фитра садакасы бирәбез? Ел саен шуның кебек, ел саен 20 меңнән артык акчаң бар икән, корбан чалырга тиеш. Корбанны гает көне суя алмый калган кеше гаетнең икенче көнендә һәм өченче көнендә, ягъни 11-нче, 12-нче Зөлхиҗҗә көннәрендә суйса да дөрес була. Әмма 12-нче Зөлхиҗҗә көнне кояш батканнан соң сую дөрес булмый, корбан булмый. Корбанны кич белән һәм төнлә белән сую мәкрух. Безнең якларда корбан итеп кәҗә, сарык һәм сыер суела. Сарык һәм кәҗә һәрберсе Бер кешегә генә суела һәм ул бер яшьлек булырга тиеш. Зур булсалар, көньяклардан китерелә торган куй сарыкларының гына ярты яшьлекләре рөхсәт ителә. Сыер күп дигәндә җиде кешегә суелырга тиеш һәм ул ике яше тулган булырга тиеш. Ул җиде кешенең һәрберсенең нияте корбан чалу булырга тиеш. Әгәр араларыннан берәрсе ит өчен, ягъни сату нияте белән катышса, берсенең дә корбаны кабул булмас. Әгәр инде ул бу эшне яшереп эшләсә, әлбәттә, аның корбаны кабылмый, башкаларныкына кагылмый торгандыр. Итләрен бүлгәндә үлчәп бүлү тиеш. Корбан чалган кешегә хезмәт өчен итләтә бирү рөхсәт ителми. Корбан ите сатылмый һәм сатып алынмый. Корбан ите өч өлешкә бүленә. Бер өлеше фәкыйрьләргә, икенче өлеше белән кунакларны хөрмәт итә, яисә туганнарына, якыннарына тарата, өченче өлешен өй җәмәгатьләренә калдыра. Әгәр дә корбан чала торган кеше үзе мохтаҗ булса, үз гаиләсенә генә тотса да, бай булып, бөтенесен таратып бетерсә дә рөхсәт ителә. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә тәүфик, һидаят бирсә иде, ялгыш юлдан киткән кардәшләребезгә туры юлны табарга язса иде. Раббыбыз ике корбан гаете арасында дөньядан үткән мөселман кардәшләребезнең рухларын шат кылып, бәндәчелек белән белеп-белми кылган гөнаһ-хаталарын гафу әйләсә иде. Аллаһ ризалыгын өмет итеп, мәчет-мәдрәсәләребез өчен китергән хәер-садакаларны кабуллардан кылса иде. Аллаһ Тәгалә дәүләт, шәһәр башлыкларына, оешма җитәкчеләренә иман байлыгы, саулык, сәламәтлек биреп, гадел идарә итүләрен, шәһәребезнең, илебезнең тыныч, имин булуын насыйп кылсын. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезгә дә иман байлыгы, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете бирсен. Эшебездә, тормышыбызда үз рәхмәтенә ирешүебезне насыйп итсен. Барчаларыбызның да нинди дә булса изге теләкләре, изге ниятләре булса, шуларга ирешергә насыйп итсен. Изге бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газыйм ва нафагана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الغليم.